идем в магазин. Амелия Гарифуллинага 7 яшь, курчаклар белән уйнап ялыккан да футбол белән шөгыльләнә башлаган. Хәзер ул көндәшеннән тупны да ала белә, голлар да кертә, кайчакта хәтта күрше малайларын да уздырам ди. Все мальчики, но они говорят, что просто слабо. Ну, я потом им сказала, что главное это не победа, а участие. Амелия кебек 5 яшьтән 12 яшькә кадәрге кызлар көн саен Казанның Искәндәр футбол регби манежында җыела. Футбол буенча мондый күнегүләр Россия футбол берлегенең яңа проекты. Максатлары кызлар арасында әлеге спорт төрен популярлаштыру. Футболны егетләр спорт түрі дип кенә әйтмәс идем. Россиянең футбол буенча хатын-кызлар җыелма командасын гына алыйк. Алар Европа чемпионатына чыктылар. Футболга килгән кызлар үзләрен яңа яктан ача. Бушлай күнегүләр Россиянең 5 шәһәрендә тормышка ашырыла. Волгоград, Екатеринбург, Түбән Новгород, Ростов-Дон спорт башкаласы буларак Казанда читтә калмаган. Күнегүләрдә катнашу теләген белдереп, инде 100дән артык гариза килгән. Мне нравится, когда я забиваю голы, мы с командой передаем пас друг другу. Мы дома играем. Я с друзьями еще играю на улице. Мне футбол нравится, потому что можно забивать голы. Яшь спортчыларның төп җанатарлары әти-әниләре һәм әби-бабалары. Алар фикеренчә, җәйге яллар вакытында футбол менә дигән шөгыль. Компьютер не телефон алдында отырганчы бит шушы хәрәкәттә бәрәкәт дип. Әтисең дә үзе дә футбол белән бик шөгыльләнә. Кызының да шул хәтлек өметләнеп биргә булды. Проектка теләгән һәр кыз кушыла ала. Моның өчен сайтта теркәлү узарга һәм күнегүләргә килергә генә кирәк. Дәресләр яшьләренә карап 2 төркемгә бүленгән. Күнегүләрне уздыручы тренерлар махсус укыту узганнар. Чемпионат Европы сейчас вот идет, не смотришь? За чемпионатом Европы сейчас не следишь, значит? Нет. Кызлар футбол буенча Европа чемпионатын карап бармый, әмма тренерлары сүзләренә караганда биредә алар үз холыкларын да формалаштыра. Кемдер егыла икән, барсы да бергә аның янына җыелалар. Менә шулай чын төркем барлыкка килә дә инде. Я кричу гол! Илгиз Шәкүров, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Көтелмәгән кунак көттереп кенә интернет челтәрләренә дә килеп җитте. Хәзер бу фильмның барлык серияларын ТНВ.ру сайтында карап була.